Яхмин шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Яхмин шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Ya, olmaz sen hazır mı? Ayı. Ayda, başla kalsın. En yakın kişilerimiz. Sizin indi tağın bir kat beyramınız bilen kıtlap gitesin. Tatlıqta olmaz. Buna bir sınırı bunca. En yakın kişilerimiz. Ssenarinin ahırı bizge hazır isenleşirge kerek selam dostlar. Selam selam. Aydam ne hazır indi kutlasan da bu. En yakın kişilerimiz. Toqtar toğunşunu siliyap. Bizge hazır ekranlar qorşuna yakınlar әниләрне шақырырга кирәк. Чөнки без бүген балачак кашымашакбыз. Jingullerge tuqtalarımız. Һәм әлбәттә инде әниләр безнең тормышның нинди генә этабы булмаса, һәр вакыт янда икәнен аңлатырбыз. Sizning bilan bugün Zülfiye. Һәм Алмаз. Һәм biz başlayız. Балаларга шын бейрам атмосферасын болашак пышмагы тудырды. Син туган тел аркылы. Шундай бәйгеләр булган чакта гына безнең татар телебез һәм аның интернетта булган өлеше үсеп кенә барачак. Безнең инде профессиональ жюри агзалары булачак, алар чынлап та тәҗрибәле кешеләр, Казаннан да, Казакъстаннан да, Мәскәүдән да киләчәкләр. Ондай тимәле бибәдә дә нәфисәдә дә бар. Ондай тимәле бибәдә дә нәфисәдә дә бар. Нәрсә, каттыңмы? Юк. Ие, катмандыр инде. Модны ни хәзер модны шулай. Модныны бирәм исә кияле. Модны түгел. Бүгенге көндә бит инде телефон ничектер кулайрак бөтен кешегә дә. Шуңа күрә инде, алмаштырмасын, менә телефон журналын алмаштырмасын. Ялбас, әзерме? Әйдә. Ахырга сыйны хәзер. Кымыз иде. Куйдысын сөйләдем. Сәмин әдисен егет кеше. Бүген бездә икеләтә бәйрәм Салават күпере журналының 30 елыгы һәм әниләр көне. Һәм бу бәйрәмнәрнең икесе дә бер көндә узуы да очраклы түгел. Чөнки Салават күпере журналын балаларның кулына беренче булып нәкъ менә әниләр тоттыра. Шуңа күрә бу бәйрәмне бүген бергә каршылыйбыз. Салават күпере 30 ел дәвамында сабыйларны саф татар телендә тәрбияләп үстергән басма. Мавыктыргыч, кызыклы, якты, матур рәсемле бу журнал сабыйларның гына түгел, әти-әниләрнең, укытучы тәрбиячеләрнең дә якын дусты. Biz менә бүген интернет, телефон заманы инде. Менә сез әти-әни буларак әйтегез, менә журналлар, алар балалар өчен әле дә кызыклы. Алар аны күтеп карыйлармы, ачып карыйлармы? Tutup qarıylar, açıp qarıylar әйе, рәсемләрен карап чыгалар. Хәзер биттеге телефонда да шалт кына карыйбыз, телефон деме. Монда да шулай рәсемләрен карап чыгалар. Бер яктан, икенче яктан мин үземне хәтерем балачакта журнал килгәндә мәсәлән, мин башта бөтен рәсемләрен карап чыгадыр. Аннан соң рәсемләрен карап чыккач, инде матуррак, кызыклырак рәсем янында булган статьяны, язманы укыйдыр. Хәзердә шулдыр дип уйлыйм мин. Хәзер беләсезме нәрсә? Шунап та интернет заманаймы, ләкин журналларны, газетларны укырга өйрәтергә кирәк бар, тик әти-әнидән генә торадыр дип уйлыйм мин. Менә без үзебез газет журналлар алдырабыз да рәхәтләнеп укып чыгабыз. Мин аны улым белән карап утырабыз, төрле рәсемнәрен, төрле битләрен, төрле версия, төрле санда чыга бит инде. Шуңа күрә кызыклы саннар да бар, шуңа күрә теге каралы нинди нәрсә язган икән, кара бу бала язган микән менә шушыны дип, теге кай вакыт аптырап та китеп утырам. Шуңа күрә действительно бик кирәкле журнал. Киләчәктә дә әйткәнебезчә инде менә гомер узын булсын ие. Менә 30 ел бит инде шушы ничә дәвр балалар үскән бит инде. Без дә укыдык, безгә хәтле укучылар булган, шуңа күрә бездән соң да укучылар булсын ие, күп булсын ие. Элек телефон булмау сәбәпле шушы действительно матур журналлар, гәҗитләр ниткәндер инде, кызыксындыргандыр. Бүгенге көндә бит инде телефон ничектер кулайрак бөтен кешегә дә. Шуңа күрә инде алмаштырмасын, менә телефон журналын алмаштырмасын. Салават күперенең туган көнендә мәртәбәле кунаклар ул әлбәттә балалар һәм әниләр Инстаграмда дөнья күрүче әни блогерлар проекты кунаклары. Төрле һөнәр ияләре булсалар да,
Оларны бер нәрсә берләштерә. Алар балаларын татар телендә чыгып килүче журналлар белән тәрбияләп үстерә. Салават күпереннән 30 ел Татарстанда һәм Россиядә яшәүче балаларны сөендереп нәшер ителә. Бу безнең Татарстанымызда иң популяр журнал. Дөрестән дә аны бик күп бала укый, ай сайын көтеп сарыгып көтеп ала. Һәм ул мин дә укыдым Салават күперен. Минем кызым хәзер Салават күперен. Алар берсә ни буныкларым да укыр. Балаларга шын бәйрәм атмосферасын болашак пышмагы тудырды. Сабыйлар монда төрле остаханәләрдә, мастер-классларда катнашып, төрле тәҗрибә, экспериментлар карап, журналлар укып, рәхәтләнеп, уйнап ял иттеләр. Шулай ук бүген минем Шүркә бәйгесе җиңүчеләрен тәбрикләү тантанасы үтте. Мәсәлән, Оршадан Мәликә Хидиятуллина беренче урынга лаек булды һәм яңа гына iPhone утты. Балалар һәм әниләр шат. Димәк, Салават күпере журналының 30 яшьлек юбилеена багышланган бәйрәм чарасы бик тә шәп үтте. Зөлфия, менә килешәсеңдер инде, әниләр һәр вакыт безнең янда. Менә минем команда исендә. Безнең беренче кыңгыр, соңгы кыңгыр, болашакта куйган концертлар барысында да минем иң көткән тамашачым ул әнием иде. Менә минем дә театральный конкурсларда катнашканда әни һәр вакыт кырыймда иде. Җиңелгән чакларда булды һәм инде җиңгән чакларда булды. Әлбәттә, әниләр һәр вакыт безнең янда һәм алар безнең өчен куана да, шул ук вакытта борчылып та тора. Менә инде алдагы видеозмада бик кызыклы бәйгенең җиңүчеләрен күрербез. Әйдәгез әле, алар өчен без дә куанып, шатланып алдык. Күптән түгел пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә 11нче дөнья күләм белем җәүһәрләре бәйгесенең иңнәре бүләкләнде. Быел бәйгегә 169 гариза кабул ителде, ләкин 10 номинациядә 50 интернет проект авторы гына финал тантанасына чакырылды. Бүләкләнү тантанасыннан тыш оештыручылар җыр, биюләр белән дә барлык кунакларны сөендерделәр. Проектта икенче тапкыр катнашам. Бу проект минем күңелемә якын килде, чөнки бу проект татар телен якларга ярдәм итә. Безнең телебезне күтәрергә интернет челтәрендә бик күп язмалар барлыкка килә. Мин үземә татар телен тагын да яңа яктан ачтым. Бик ошады проект. Бәйгедә сайт ясаучылар гына түгел, сыйфатлы һәм файдалы итеп ВКонтакте социаль челтәрләрендә, төркем яисә Instagram челтәрендә аккаунт алып баручылар, Википедияның татар өлешенә мәкаләләр язучылар, мобиль кушымта авторлары катнашты. Һәм Гран-прига Самара татарлары мәгълүмат медиа порталы коллективы лаек булды. Аларны Шаян ТВның башкарма директоры баш мөхәррире Рәмилә Әхмәтзакир кызы котлады. Biz bik şartız şimdi былтыр bu проектта biz birinci урын алган идек. Һәм быел инде үзебез хәзер бүләкләүләр катнашабыз. Әлбәттә, Шаян ТВ каналы һәркем өчен ачык. Шуңа күрә без үзебезнең проектларда катнашырга сезне чакырабыз. Һәм киләчәктә дә менә интернет проектлар, социаль челтәрләр аша үзебезнең татар телен популярлаштыру буенча шундый бәйгеләр бик күп булсын иде. Һәм Раил Мәүлид улына аерым рәхмәт белдерәбез. Киләчәктә дә уңышлар һәм шатлыклы вакыйгаларны гына уртаклашып яшик. Шундый бәйгеләр булган чакта гына безнең татар телебез һәм аның интернетта булган өлеше үсеп кенә барачак. Кадерле дуслар, безнең инде сезгә кичкенә генә бүләгебез бар. Нишләп инде кичкенә генә? Бүләк бит инде ул бәйрәмгә дигән. Шаян ТВ каналының тапшыруларын YouTube'та карый алачаксыз. Шулай ук без барлык социаль челтәрләрдә дә бар, безнең арттан күзәтеп барырга онытмагыз. Без дәвам итәбез инде. Без дәвам итәбез. Киттек.
Әлеге очрашу нинди форсаттан дип уйлыйсызмы? Хәзер барлык серләрне дә шишәм. 1 ноябрьдән республика күләм милли мультфест балалар кинофестиваленә гаризалар кабул ителә башлады. Монда республикабызның төрле район һәм шәһәрләреннән 7 яшьтән алып 17 яшькә кадәр укучылар 3 төрле номинациядә көч сынаша. Беренче бу анда безнең республика күләмендә. Икенче адым без планлаштырабыз. Инде Рәсәй һәм СНГ күләм шикләрендә. Аннан соң инде халыкара булырга тиеш дип өметләнеп куябыз. Безнең инде профессиональ жюри агзалары булачак. Алар чынлап та тәҗрибәле кешеләр, Казаннан да, Казакъстаннан да, Мәскәүдән да киләчәкләр. Шуңа күрә бу инде әлбәттә бәхәсле әйберләр килеп чыгарга мөмкиннәр, чөнки һәр кешенең үзенең карашы бит инде. Ләкин бу беренче карлыгачыбыз, беренче эшебез булганга күрә без әлбәттә лаер яктан карарга тиешбез. Компьютер уеннарын уйлап табу гомумән яңа юнәлеш. Мультфильмнарны инде балалар төшерәләр дә, карыйлар да. Балалар өчен бу кыен булмасмы? Аларга ниндидер ярдәм кирәк булыр бәлки. Балалар үзләре ясыйлар. Хикмәт шунда бит. Һәм мультфильмнарны балалар үзләре ясыйлар. Чөнки менә без бик еш кына шулай дип уйлыйбыз менә. Без беләбез балаларга нәрсә кирәк дип. Минемчә бу ялгыш фикер. Балалар гына үзләре беләләр, аларга нәрсә кирәклек икәнен. Нинди сыйфат? Мәсәлән, без бит менә мин мәсәлән бик еш карарга туры килә, минем оныгым бар, менә янда фиксики, башкалар, мультики, каруселләр, машалар һәм күп индалар, әйме. Менә кызык, менә карап торасың, менә миңа мәсәлән кызык түгел бу карарга. Ул юк, ул кызыксынып карый. Әллә инде теге гадәти булмаган образлар анда. Менә шулар алар үзләре табалар. Сез жюри әгъзасы буларак ниндирәк таләпләр куяр идегез? Нинди булуын теләр идегез әзерләнгән эшләрнең? Без аларда инде зур таләпләр куймыйбыз. Һәр хәлдә бу теләк уяту иң беренче чиратта һәм эчтәлек ягыннан әлбәттә әти-әниләр дә булышыр шәт. Алар инде барбер балаларын беренче алларын телләр. Бәйге булгач әлбәттә инде монда тырышырга кирәк, беренчелеккә чыгарырга. Бу бәйге бит инде һәр хәлдә. Балалар кызыксынып, үзләренең хыялларын менә тормышка ашырсыннар. Алар бит бу иҗат җимешләре булачак. Иҗат җимеше, сәнгать җимеше булырга тиеш бу әсәрләр. Шуңа күрә балаларга мин беренче чиратта уңышлар телим. Әти-әниләренә сабырлык, теләкләрен тормышка ашырлык ярдәм күрсәтсеннәр әти-әниләр. Бу яңа эш республика өчен, яңа юнәлеш. Без аны беренче карлыгачыбыз дип саныйбыз. Шуңа күрә инде зур уңышлар барыбызга да, балаларга да һәм үзебезгә дә. Чынлап та искиткеч проект озын гомерле һәм дәвамлы булсын иде. Ә мультфильмнарны Шаян ТВ телеканалында карарга насыйп булсын. Шулай булыр иншалла. Синең җырларга өйрәнәсең киләме? Яки синеке? Бәлки син? Әлбәттә, бөтен кеше матур итеп җырларга үз тавышы белән идарә итәргә тели. Моңа өйрәнеп була. Иң мөһиме теләк. Беренчедән иң мөһиме дөрес суларга кирәк. Тормышта без күкрәк белән сулыйбыз. Үзебездә аны сизмибез. Ә җырлаганда без диафрагма белән сулыйбыз. Бөтен кеше аңлап бетерә алмый, ничек ул һәм кайда ул, ничек аны сизәргә микән. Шуның өчен берничә күнеге бар. Беренче күнеге паровоз. Паровоз ясар өчен менә шулай кулларыбызны куябыз һәм менә булай аларны хәрәкәтләндерәбез. Алабыз кулларыбызны. Менә шулай менә анда сулышыбызны эшкә алабыз. Шунда алдык та и сулышыбызны итәбез. Тагын бер мәртәбә шулай ук. Бу күнегүдән сезнең башыгыз әйләнсә, яки сез зәбзәңгәр булдыгыз, ул куркыныч хәл түгел. Чөнки безнең башыбызда кан йөри башлый һәм баш әйләнә башлый. Бу дөрес. Тагын бер күнегү бу сезнең сулышыгызны озынайтыр өчен. Ачабыз тәрәзәне иде, әйме? Һәм әллә тегендә каршы урамда дустыбызга акырабыз. Зоя! И ул анда ишетергә тиеш аны. Сулыш белән аңлашылды. Хәзер без үзебезнең сөйләү аппаратыбызга күчәбез. Ул да бик мөһим роль уйный. Аны җылытырга кирәк җырлаганчы. Җылытыр өчен без аны гимнастика ясыйбыз һәм тизәйткечләр сөйлибез. Киттек.
Башта гимнастика. Менә алай алабыз иреннәребезне, менә моты иреннәрне. Башта тизайткечләрне без музыканы кулланып сөйли алабыз. Алай әйбәтрәк була. Чөнки без җырларга бит инде өйрәнәбез. Андый тимәле бибәдә дә нәфисәдә дә бар. Андый тимәле бибәдә дә нәфисәдә дә бар. Без әле җырларга өйрәнәбез генә. Шуңа күрә беренче дәрестә җырга күчмибез. Распевкадан өйрәнәбез. Алар бик җиңел. Башта ябык авызга җырлыйбыз. Әйткәндә, кадалырга әзрәк кенә вибрация булырга тиеш. Менә шулай без җырлыйбыз. Киттек. Аннары инде без ачык авызларга җырлый башлыйбыз. Мәсәлән, Роза, Роза. О, авызда о булырга тиеш, авызда кайнар бәрәңге аңкауны күтәреп, Роза. Китек. Роза, Роза. Икенче күнеге ул стаката. Стаката мәчик кебек, туп кебек сикереп торырга тиешбез. Ля-о, ля-о, ля-о. Ишетәсезме? Ля-о. Ничек яңгырый? Ля-о. Бүгенге безнең дәресебез тәмам. Чөнки бу беренче генә дәрес, шул гына күнегүләр җитеп торыр дип уйлыйм. Сезгә киләчәктә үзегезнең укытучыгызны табырга кирәк. Яисә үзегез интернет аша төрле мастер-класслар карап, төрле лайфхаклар кулланып, үзегезнең тавышыгыз, аппаратыгызны эшләтергә, идарә итәргә кирәк. Ярар, сез укытучы эзләп торыгыз. Ә мин үземнең дәресемне дәвам итәм. Зизози. Olmaz olan bir künni yarışlar buldun çen jurnaldыңсың. Birinci orun. Birinci orun? Нәқмин дейді, нәқмин. Әйбірің тегі бір кünni қызмет әрісінде бік матур рәсім ясағанын, нешек бұлды сағаныз, бішті бұлды ма? Күз рәсімі? Нәқмин дейді, матур ясады енді шул қәлі. Физикадан нешәлі алдыңсың бір кünni контролі ясаған егіз? Bişli. Нәқ қотасы енді? Bişli, әні buldu, bişli, почти bişli. Күрсе, қаттың ма? Yok. Қатмағандыр енді. Modna не қазір, modna şolay. Modnаңны беремін сәкі әлі. Modna түгін. Мәне, прическаны... Не қатасы енді, не қатасы. Жігіт шолай ерме, әне, міне малайлар тағын келешек менен. Кім шапкысыз ери? Кім шапкысыз ери? Қорайлы міне, кім шапкысыз? Ки, әйді. Ғабдулла Тоқай. И туған тіл. И туған тіл, и матур тіл, әткәмнен тілі, дүнияда көп нәрсе білдім, сен туған тіл арқылы. Бу барысы әлбәттә шаяру. Без әниләребезне шиксез яратабыз. Чөнки яшьләр тукталышының әниләре һәр вакыт яшь һәм гүзәл.
Кышларын урамга чыкканда башлык белән шарф кимәгән өчен. Кәбестә ашын ашап бетермәгән өчен. Иртәләрен инде мәктәпкә уята алмаган өчен. Өй эшләрен эшләмичә уйнарга чыгып киткән өчен гафу итегез безне. Без сезне бик яратабыз. Ялмас, әзерме? Әйе. Әйдә, ахыргысы инде хәзер. Иң якын кешеләребез, сезне инде тагын бер кат бәйрәмегез белән котлап китәсебез килә. Елның 365 көненең бары тик берсе генә сезгә багышланган булып, бу бик аз, чөнки сезнең безгә биргән мәхәббәткә бу берничек тә тормый. Шуңа күрә, дуслар, инде әниләребезнең кадерен белик. Һәм аларны яратыйк, хөрмәт итик. Ә инде бүген безнең тукталышыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән Алмаз Һәм Зөлфия. Пока-пока. Büyük bizning vatan, yılğalar urmanlar, yemli nurlu Qozon, tuğan ilim Tatarstan. Bexetli bolacak, bexetli bolacak, eti eniler bulsa birge. Yaşayalmayacak, yıldızlar atacak, bulsak biz gel birge, aile. Родина ты моя, реки, леса, поля, солнечная Казань, родной мой Татарстан. Быть счастливым легко, в детстве так хорошо, папа с мамой со мною всегда. Будет солнце сиять, будут звезды мерцать, если вместе мы будем всегда, всегда. You are my homeland, fertile and rich and glad. Oh, beautiful Kazan, my native Tatarstan. Happy time, of course when you are a child and your parents are always with you. Sun will smile, stars will shine, if your lovely family is with you, family. Bexetli bolacak, eti eniler bulsa birge. Yaşayalmayacak, yıldızlar atacak, bulsak biz gel birge, aile. Шулай дияргә кирәк. Я Алмаз. Әйдә. Әйе. Ялмас, син әзерме? Бүгін әпесін үтсән. Зөлфия, дигәч. Уже пишем? Зөлфия. Зөлфия. Birga biz buldirabız.
ягымлы җәй